Алдагы сәламебез Самара шәһәренә аша. Бүген үзенең 45 яшьлек матур, юбилейлы туган көнен зур Ширкли авылында туып үскән милләттәшебез Аюпова Нәҗия Умяровна каршылый. Аны әлеге гүзәл бәйрәме белән газиз әнкәсе, апалары Тагирә, Дания, Мәрьям, сеңелләре Гөлнур һәм Айсылу гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Кадерлем минем, сөекле кызым, яраткан сеңелебез һәм апабыз, Наҗиябез. Тормыш сукмагында сиңа бары изге эшләр генә юлдаш булсын. Бәхетле бул, сәламәт бул, бүгенгедәй мәрхәмәтле йөрәкле бул якыныбыз. Һәр вакытта да яныңда якын кешеләрең булсын. Ягымлы, ачык күңелле кардәшебез. Синең һәр эштә булышырга ашкынып торуыңа, ярдәмчел булуыңа сокланып туя алмыйбыз. Һәр вакытта да шундый игътибарлы, туганчыл булып кал, кадерлебез. Котлы булсын олы туган көнең. Зур шатлыклар каршы алсыннар. Әгәр булган булса борчуларың, үткән тормышыңда калсыннар. Якты кояш, гел елмаеп шулай, сипсен нурын алсы йөзеңә. 45 ул, күп тә, аз да, 45 яшь олы юл. Төрлесе булгандыр юлда, юллар җиңел булмый ул. Авыр чакта бирешмәдең, сынмадың, сыгылмадың, тормышның давылларында аумадың, йыгылмадың. Туган көнең котлы булсын, озын булсын гомерең, мәңге яшь бул хисләреңдә, картаймасын күңелең. Бәхет алып килсен еллар, кайгы хәсрәт килмәсен. Шатлан да көл, җырлап яшә, картаюны белмәсин. Гүзәллекнең үзе булып, тугансың син бу җиргә. Сөеп һәм сөелеп яшә, кайгылар күрмә бердә. Килмәсен сиңа кайгылар, тимәсен сиңа ширләр. Һәр чак бул шундый акыллы, һәр чак бул шундый чибәр. Кадерле Наҗия Умяровна, чын күңелдән юбилейлы туган көнегез белән сезне котлыйбыз. Бар эшләрегездә дә уңышлыклар һәм якты киләчәк телибез сезгә. Бу дөньяда ялгыз яшәп булмый. Туганнар белән бергә, иңне иңгә куеп, матур уйлар белән яшәгәндә без көчле һәм арага салкын җилләр үтмәячәк. Нәкъ менә шул хакта чираттагы җырыбыз ул сезгә якыннарыгыздан, аларның гаиләләреннән, балаларыннан музыкаль бүләк булып бара. Күркәм юбилеегыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Alo, selam брат. Қаллар әйбәт, Аллаға шүкір. Бейремге дейсіңбі? Қазір келіп жетеміз. Бина, қая барабыз? Бейремге барабыз біле, бейремге. Кеттік. Гөрләп үскән бала чакны искә ала торган көн. Рәхәт иде ул чаклар, җыя идек бер чаклар. Бусташканда суенда үрли иде ул чаклар. Эх, матуганнар, бәйрәмгә җыелганнар. Эх, матуганнар, бәйрәмгә җыелганнар. Үскән чакта гөрләп үстек бер көтү бала чага. Сагынып күңеле чакларда күзләрдән яшьләр тама. Рәхәт иде ул чаклар, җыя идек бер чаклар. Бусташканда суенда үрли иде ул чаклар. Эх, матуганнар, бәйрәмгә җыелганнар. Эх, матуганнар, бәйрәмгә җыелганнар.
булганнар. Эх,